Бұл сайлау да бір атнадан Татарстан тарихына язылашақ, ауыл бай біздің. Нақ бір елден Республика ТССР ұйышының 100 жылығын зұрлап белгілеп өтешек. Біз бұл юбилейға бағышланған сюжетлар циклын башлайбыз. Бүгінгісін тасма етіп тізербіз. Сөзіміз 88 жылық данлы тарихы болған тасма. Фото һәм кино тасмалар шығарушы ұйышма турында оның тарихы ол СССР-нің фото һәм кино сәнгаты тарихы ғына түгел. Ол ил көлемінде яулап алынған дәреже, шәхесләр һәм үзенчәлекле хатирәләр тізмесі де. Айгүл Бәдрединова. Нәқ шулай 44 ел элек завод ветераны Виктория Митянина тасмаға бірінші тапқыр ішкә килә. Хәзер исеме Химград, әмма җисеме шулық. Очень полюбила завод. С первого взгляда. Это была любовь с первого взгляда. Шулай булмыйча, 1965 елда тасма шәшәк ата продукция күләмен арттыра. Яңа төр фототехник пленкалар, радиография материалларын, техник желатин, прецепиат җитештерә. Мондый продукция Россиядә бүтән булмый. Көмеш эшкәртү цехы эшчесеннән башлап, фотоэмульсия синтезы бүлеге башлыгына кадәр күтәрелгән Виктория Митянина тасма хакында иң җылы хатирәләрен саклый. Окно открыто, и весь поселок Левченко с нашего восьмого этажа был виден. Был май. Цвели сады, и вот это небо, и вот это счастье, что я фасу эмульсию, и что мне это нравится, вот оно сохранило вот эту любовь к тасме на всю жизнь. Совет чырында киноплёнкага ихтыяж арта, Украинадагы заводлар ябыла, шул чырда тасма Россия һәм Берләшкән Дәүләтләр Бердәмлеге илләрен плёнка белән тәэмин итүче бердән-бер уйышма була. 40-нчы елларда коллоксилин, сугыш вакытында аэрофотоплёнкалар, 70-нчы елларда СССРда бердән-бер ферромагнит порошок җитештерелә. И все знали, если татарин приехал, он привезет что-то необычное. Илли ел ғымырын кинематографқа бағышлаған Николай Морозов тасма заводының экспериментларында шәхсән қатнаша, хатта космосқа ұшақларын бірінші біләйдік де. Космос сәнағатын ғына түгіл бүтін ил операторларын һәм фотографларында уникаль сыйфатлы пленкалы ите тасма, шет илләрні күнләштіріп. Собирались в просмотровый зал все ребята, друзья, операторы, а потом в общежитии всю ночь обсуждали, а как же это? Я говорю, да потому что тасма, ребята, это такие пленочки. После А2 пошла пленка сперва засекреченная, а потом в ВГИК приезжаешь, а ты тип-17 привез? Тип-17 пленка была, это же самый писк. Вы знаете, какая у нее была чувствительность? Но если бы не было тасмы, то не было возможности экспериментировать. И вообще была, наша жизнь была бы не такая красочная и такая успешная. Может, притягивают, может, могут они... Әлігі фильмында тасма пленкасына түшіре ол. НЛО білен бәйлі көрінішлеріні көз көрмесе де тасмаға әлігейді де ол. Рудольф Нуриев әйбет кәне шықты шыл пленка. Татар информ фотокорреспонденті Рамиль Ғали де уникаль кадрларын тасмаға түшіре. Күләгеде де езлеріні ирактан танырлық цифры дамыға иріші алмайды. Ол 25 километр тасма пленкасын қолланған. Біздің бүтін фотографлар, Мәскәу фотографы, бүтін Россия фотографы қазірде іске түшірелер ол пленканы. Куп кімші, шунарга качествосы ул пленкник бик әйбәте. Мин Мәскәүгә килгәч, бөтен ниләр кодыклар, фуджилар бөтенсе минем жанга шабалары. Тасма заводы җитештергән продукция безнең телеканалның фондларында да саклана әле. Менә мәсәлән 94-нче елга кадәр Казан телевизион студиясында фильмнарны нәкъ менә шушындый тасмага төшергәннәр. Әлеге рулонның авырлыгы 2 килограммнан артык, әмма анда нибары 10 минутлык фильм «Ганасия». Для нашей студии телевидения это было удобно тем, что свой завод, все проблемы, какие возникали при кинопроизводстве, то есть все новости снимались на кинопленке. 70-ші елларда тасма комплексларына шетел жиһазлары кертелә, технология яңара. Чем отличалась Казань от других городов страны? Тем, что у нас не было дефицита с фотопленкой. Всегда в магазинах мы можно могли купить фотопленку. Стандарт это фото 65, фото 130, фото 32. Они всегда были в наличии. В других городах страны был с этим дефицит. Үткәннәргә рәхмәт белән киләчәккә ышаныч белән бүген дә тасма заводының шигаре шундый. Катлаулы 90-нчы еллардан соң предприятие кризис кичерә, әмма тарихын саклый. Хәзер монда 2006-нчы елда булдырылган Химград тасма үз эшен дәвам итә. Новая производственная линия тасмы, которая была запущена в 2014 году, с участием президента нашей республики Рустама Нургалиевича. 2014 елда территориядә азык-төлек тору материалларын җитештерә башлыйлар. Ачылышта Татарстан президенты катнаша. Компетенцияләр буенча федераль үзәк тә эшне югары бәяли. Кабат Россиядә беренчеләрдән булып тасма предприятиесе 80 миллионлык заем ала. У нас на предприятии функционируют два производственных потока. Мы выпускаем
для отраслей нашей промышленности светочувствительные материалы. Потребителями этой продукции являются предприятия газовой, нефтяной отраслей, предприятия крупного машиностроения, предприятия атомной отрасли. Мы изготавливаем продукцию для предприятий Министерства обороны. Хизмәтчеләр төрчәнлеге арта, 5 ел ичендә бу күрсәткеч тагын 25%-ка күтәреләчәк. Бу эшчеләрнең җитәкчелек белән аңлашып эшләү нәтиҗәсе. Димәк, тосма үзенең күркәм традицияләрен дәвам итә. Айгел Бадрединова, Вадим Илларионов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.